Вәкил ағай, һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Әйҙәгеҙ һеҙҙең менән TikTok төшөрәйек. Ул ҡурҡыныс нәмә түгелме? Юҡ, нишәп ҡурҡыныс булһын ул. Йылмайығыҙ, Ярап. ҡарағыҙ камераға. Һаумыһығыҙ, балалар, ултырығыҙ. Һеҙ уҡытыусы һымаҡ һөйләй бирҙегеҙ ҙә инде. Ғүмер буйына уҡытыусы булғасын. Башҡорттар тапшырыуы видео флешмобты дауам итә. Мин башҡорт, шәп башҡорт, тамырың ҡайҙан тигән хэштегтар менән үҙегеҙ тураһында видео яҙмалар һалығыҙ һәм беҙҙең тапшырыуға эләгерһегеҙ. О. Хәйерле сәғәттә, хөрмәтле дуҫтар. Эфирда башҡорттар. TikTokта ултырып, һиҙмәй ҙә ҡалғанбыҙ. Тик-так, тик-так тип тапшырыу ваҡыты килеп тә еткән. Бер көн килһә, Илнара һылыу башҡорттарҙа сәғәт тик-так, тик-так тип йөрөмәй. Келт-келт, келт-келт тип йөрөй. Шуға беҙҙең өсөн ваҡыт икенсе төрлөрәк ағамы икән, нисектер талғыныраҡ. Ҡиммәтле ваҡытығыҙҙың бер сәғәтен беҙҙең тапшырыу менән уҙғарырға саҡырабыҙ. Тапшырыуҙы һеҙҙең өсөн Башҡортостандың атҡаҙанған мәғариф хеҙмәткәре, мәғариф ветераны Вәкил Хажин. Һәм Башҡортостандың атҡаҙанған блогеры Илнара Рахманғолова алып бара. Киттек! Халыҡара фәнни белем биреү интернет-платформаһының «Беҙ үҙебеҙ башҡорттар» проекты презентацияһы Ташкент ҡалаһында үтте. Был проект үҙесенә башҡорт теленең онлайн дәрестәрен, видеолекцияларҙы, түңәрәк өҫтәлдәрҙе, мастер-кластарҙы ала. Һамар өлкәһе Новокуйбышев ҡалаһының 12-нсе һанлы мәктәбендә башланғыс класс уҡыусылары өсөн башҡорт теле менән танышыу дәресе үткәрелде. Балалар башҡорт нәфис әҙәбиәте, туған тел дәреслектәре һәм халыҡ көйҙәре менән таныштылар. Нижневартовск ҡалаһында Самрау башҡорт бейеү коллективы әүҙем эшләп килә. Бейеү түңәрәгенә балалар һәм өлкәндәр ҙур теләк менән йөрөйҙәр. Илнара һылыу, һин Асҡын районы тураһында ниҙәр беләһең? Асҡын районында булғаным юҡ, әммә унда тәмле соус менән исемдәш ауыл бар, Усть-Табаска. Башҡортса ул Табаска тамаҡ тип яңғырай. Табаска тигән йылға исеменән алынған. Тағы ла Асҡын районында балыҡсы ырыуы башҡорттары йәшәй. Бик яҡшы, йылға бар, балыҡсы бар, тимәк, ас ҡалмайҙар. Бында ла бөгөнгө тел менән генә яуап биреп булмай, сөнки ҡайһы бер этнографтар балыҡсы һүҙен балыҡ һүҙе менән түгел, ҡала һүҙе менән бәйләргә итәләр. Һәм уларҙы балыҡсыны ҡалала йәшәүселәр тип аңлатырға тырышалар. Нисек кенә булмаһын, балыҡсы балыҡсыны йыраҡтан күрә тигән әйтем бар. Беҙ ҙә алыҫта, Өфөлә ултырып, балыҡсы ырыуы йыйынын ҡарарға булдык. Ил-йорт ҡайыминлек, хужалар күңеленә миһырбанлык теләп башланды йыйын. Ҡунаҡтарҙы боронғоса аҡһаҡалдар ҡаршы алды. Ак киезгә бастырып үткәрәбез. Рәхим итегез, илебеҙҙең хөрмәтле ағалары, ак инәйләре. Йыйында балыҡсы ырыуы башҡорттарының тирмәһе лә ҡуйылғайны. Унда уникаль этнографик мәғлүмәттәр табырға мөмкин. Мәҫәлән, ҡулдан һуғылған балаҫтар, шаршауҙар, ҡашығалар. Ҡашығалар өй биҙәү өсөн ҡулланылған. Уларҙы мейес ҡашығаһына һәм ишек яҡтауҙарына элгәндәр. Иң уникаль әйберләрнең берсе минем ҡарт-ҡартайымның күлмәге. Ул 1988-81 йылны тыуған. Француз яулыҡ. Оляпҡысы да шулай уҡ боронғо. Үҙ ҡуллары белән теккәндәр аны. Ырыуҙар йыйыны хәрәкәте республикала юрматы, мең, табын ырыуҙарынан ҡала яңы тергеҙелә генә башланы. Ә һәр төбәк һайын күпме асыш. Безнең боронғо ҡартыйларыбыҙ бына шундай таҡыяларны кейеп йөрөгәндәр. Ул алтын җипле белән сигелгән. Әйҙә әле, Диана, сиңә дә кейҙереп күрсәтәйем әле. Нисек була ул салып кипкән. Менә шулай итеп, матур итеп, аны яулыҡ астына да ҡалдырып кигәндәр. Менә ҡарағыҙ әле, нисек килешеп тора.
Бу эшләр барысы да Олы Сәйимнеке. 12нче елга идем хакланам. Юк, хәзер клубның музееннан алып килдем. Музейга куйды, кымартка итеп саклайбыз. Балыксы ыруы бик күп таралган ырулардан санала. Алар Пермь крайында, шул ук вакытта Свердловск өлкәсендә дә яшәйләр. Ә инде Татарстан ягында бу яктан күчеп киткән балыксы ыру башкортлары үзләренең шәҗәрәләрен онытмайлар, үзләренең буыннарын һәр вакытта сорап хат язып торалар. Миңа әйтәйди инде, менә картәеңдә шундый язулар бар, безнең шәҗәрә үзебезнең нәселнең. Менә шуларны 1965 елны Казан дәүләт университетыннан делегация килгән булган студентлар тарих институтыннан микән йөргәннәр үй сайында картәев үзенең кулъязмаларын биреп җибәргән була. Урмия авылы тиктәрендә бүген иске яңа Күскилдә авылдары торып калган. Шулай ук уның тарихы Солтанбәк кешеләре менән дә бәйле. Ә инде Солтанбәк яндырылган Хөянтуз менән бер тамырдан. Ул тарихны элек белмәгәннәр дә. Чөнки бу Хөянтуз урынында булган авылда булган бөтен кешене дә бит яндырдылар алар. Абдулла белән Әхмәр булганы икесен иң азакта үтерәләр бит. Аннан соң бу урында бит аларның бөтенләй тарихы да юкка чыга. Балыксы ыру башкортларының һөйләше төньяк көнбайыш диалекты буларак узган бу аттың 50нче елларыннан алып башкорт әдәби теле сектәреннән хаксыз рәвештә төшерелеп калдырылган. Әлбәттә, һеҙҙең шәжәрәләрҙе күрдек, ҡыҙыҡһынағыҙ, барып еткәнһегеҙ ул йылдарға ла. Хәҙерге балыксы ыру башҡорттары үҙенең һөйләше менән бик башҡа башҡорттарҙан айырылып тора. Сөнки был һөйләштә с, һ өндәре юҡ, фәҡәт с өнө бар. Йәғни беҙ әҙәби телдә үҫкәс белерһең тип әйтәбеҙ, балыҡсылар үҫкәс белерсең тип әйтәләр. Башкорт шиғриәтендә Хөснияр Сәсән дип танылган шағир үҙенең бер шиғырында: "Бәнем атымны сорасаңыз, әүәл илемне белеңез. Төй буйы ауылым иске Күскилде" дип язып калдырган. Был шәжәрәлә уның тураһында ниндәй мәгълүматтар табырга мөмкин? Әйе, без уны өйрәнеп, бул безнең олы картайыбыз, Хөснияр Сәсән турында бик күп белдек. Ул үз вакытын горзаклы шәхесе булган, балыксы волосының старшинасы булган ул. Шушы иске Күскилде авылында 1854 елда туып, Солтанбәк авылында барып төпләнеп, мәсет салдырып, үзенең сәяхәтнамәсен безгә мирас итеп калдырган. Һәм без шушы сәяхәтнамә буенча аның турында өйрәнеп, әлеге вакытта эш алып барабыз шушы өстендә. Вы впереди всех радов видеть, у вас есть и спасибо, поздравляю. Июнда балыксы ыру совет оештырылды. Уга рәис тәгаенләнде, ыру гербы һәм гимны һайланды. Стандарт передается роду Уран. Представитель администрации Янаульского района и рода Уран сегодня присутствует в зале. Приглашаем на сцену. Илнара халык, без бүген Японияга эмиграцияга киткән бер тарихи шәхес турында мәгълүмат алырбыз. Ә мин башкорт халкы менән япондарның туган икәнен күптән беләм. Мине гел бәләкәй сакта япон кызыкай дип әрдәй торганнар. Бүтәнсә әрләмәсләр, чөнки һин бүген Японияга күскән милләттәшебез Айнан Сафа турында һәм гомумән революцияга тиклем башкортларның тормышы турында бик күп яңа мәгълүмат аласакһың. Бездә кунакта Әхәт Гөбәй улы Сәлихов, тарих фәннәре кандидаты, тарих, тел һәм әдәбият институтының өлкән гыйльми хезмәткәре. Әхәт Гөбәй улы Сәлихов, Рәсәй фәннәр академияһы Өфө федераль тикшеренеүләр үҙәге тарих, тел һәм әдәбият институты көнсығыш ҡулъяҙмалар бүлегенең әйҙәүсе ғилми хеҙмәткәре. Ғәрәп графикаһында яҙылған иҫке төрки ҡулъяҙмаларҙы өйрәнә, әҙәби тәржемәләр менән шөғөлләнә. О, һаумыһығыҙ, үтегеҙ беҙҙең тирмәгә. Әхәт Гөбәй улы, бына башҡорттарҙың бөгөнгө Башҡортостан сиктәрендә генә йәшәмәгәнен бөтәбеҙ дә белә. Ул башҡорттарҙың таралыу төбәге территорияһы Тын йылғаһынан Тубылғаса булған. Бына беҙҙең әлеге шуларҙың араһында Екатеринбург, Свердловск өлкәһе бар. Менә шул Свердловск өлкәһендә йәшәгән башҡорттар тураһында ғалимдар нимәләр белә икән, нимәләр өйрәнделәр икән.
Екатеринбург үйәді ул вакытта Перим губернаһына караган һәм әлбәттә перепис мәгълүматлары буенча унда берничә үйәдә башкортлар яшәү әйтелеп үтелгән. Исәптәр буенча снапта башкортлар бик күп. Мәсәлән, Красноуфим үйәден алганда ла күбеһе 90%-ка тиклем башкортлар яшәй дип күрәтелә. Амна совет заманында уларның мәдәнияте буенча нинди тикшеренүләр алып барылган? 1963 елда Кирәй-Мәргән Ләмпе авылында була. Һәм 5 ел үткәс, ул Япониягә бер конференцияга бара. Шул конференциягә бер мусулман мәсҗиде булу торганда ишетәләр. Барып, шуны карай күреп биреп инде. Билдәле булуынса, бу мәсҗидне төзүдә безнең якташларыбыз зур өлеш индергән. Чөнки 20нче елларда безнең башкорт гаскәрләре актар менән сигенеп барып, алыс көнчыгышта тұрып қалаларда һәм һуңынан яйлап иммиграцияга китәләр. Безнең икенче якташыбыз, мәсәлән, Гайнан Сафа, шул мәсҗидтә имам булып эшләп йөри инде. Һәм шул вакытта безнең Кирәй-Мәргән менән усраша. Һөйләшеп китәләр дә Кирәй-Мәргәнгә әйтә: "Мин бит белмәйгездер инде Красноуфимск үйәде Ләмпе авылыннан, Гасаба башкортмын ди. Һәм мин һезнең авылда булдым дип әйтте. Булдым дип һөйләшеп китәләр. Бик шундай усрашу була инде. Тетрәндергез. Нинди менә кызыклы мәгълүматлар килтерә аласыз? Мәсәлән, безнең бит инде Екатеринбургта алһак, Пермдә алһак, хәтта үзебезнең Башкортстанның төньягын алганда ла, ул төньяк башкортлар арасында игенчелек белән күбрәк шөгыльләнгәннәр, буйдай үстергәннәр, хәтта базарларда сатканнар. Бу турында революцияга тиклемгә китапларда, газеттарда, йыентыкларда мәгълүматларда укып була. Мәсәлән, Скалазубов дигән бер тикшерүче шундый бер мәгълүмат язып калдыра. Унигенче буатта кайсы бер башкортларның гаиләләрендә килгән кунакларга кахва һәм йөдем хуты менән хыйлай алалар ине дип яза. Бу бик кызыклы мәгълүмат. Чөнки башкортларның сәясәте бөтәһелә белә бит инде. Амна унигенче буаттан азагында ук кахва сүдәре, виноград, йөдем хуты сүдәре бик кызыклы. Кахва Искәндәр. Кахва, ие. 17нче буатта ук самавыр менән файдалангандар. Ие, бик кызыклы мәгълүматлар бар. Әлбәттә, ошондый мәгълүматларны һәр вакыт чыгарып торырга кирәк, усрап торалар улар. Мәсәлән, 630 елларда язылган дип бер суйнама дигән Кытай елгазмаһы бар. Менә шул суйнамалар башкортлар турында ла мәгълүматлар бар. Мин шул китапты күрһәтеп үткәм килә инде. Кытай Халык Республикасында басылган уйгыр телендәге китап. Һәм менә монда башкортлар турында мәгълүмат язылган. Уйгырсага бөтә Кытай сыганактарын тәрҗемә иткәндә нимә дип алганда, менә монда улар башкорт дип алгандар. Менә шуны менән бу басма бик кызыклы. Борынгы мәгълүмат бу Ибн Фадландан 300 ел алданрак әйтелә бит инде. Демәк, безнең ата-бабалар монда тагыла борынрак яшәгән дип әйтәләр. Мәсәлән, уйгырлар менән башкортлар арасында ул бәйләнеш бик тыгыз булган. Менә 11нче буаттан иң башында язылган Махмуд Кашкариның Дивани лугати турк китабы бит инде. Менә монда ла башкорт теле турында языла. Иң матур саф төрки телләрендә һөйләшкән халыктарны атап үтә һәм шулар арасында кыпсактарны, кыргызларны атап китә бит инде. Һәм шул итәптән уларның теленә иң якын телләр арасында башкорт теле ди. Менә хәзер яшьләр ул хәтлем китаптар укымайлар бит инде. Бөтен нәмәне интернеттан эзләйләр. Шуга һорайм дигәнем, бу мәгълүматты интернетта берәй платформала табып буламы? Ие, була. Күп кенә сайттар бар. Ул сайттарда галимдар үзләренең хезмәтләрен бастыралар. Бездә билдәле булуынса Ринс дип атала бит инде, Library дип атала. Шул сайттан бит инде галимдар үзләренең яңа бастырган хезмәтләрен куялар шунда. Амна шулай ук Академия Эду дигән бер сайт бар. Унда ла һәр кем үзенең хезмәтен бастыра ала. Куяла, кеше икенче кеше шуннан алып укый ала инде. Хәтта бу Бүген бик фәһемле, файдалы безнең һөйләшү булды. Ошо безнең осрашуга вакыт тап килгәнегез өчен телевизор караучыларның исеменнән һезгә бик зур рәхмәт әйткем килә. Мин дә рәхмәт әйтәм. Менә безнең әле Башкир Лайф дигән флешмоб бара бит инде. Әйдәгез һеҙҙе төшерәйек, үҙегеҙ тураһында һөйләп китегеҙ. Мин башҡорт,
Минең тамырдарым Күгәрсен районыннан, без Карый Кыпсак башкортлары, мин үземдән 12 буынга тиклем нәселебезне беләм. Һәм безнең бик борынгы Кыпсактардан чыгуыбыз менән горурланам. Шулай. Хэштег дигән һүзгә карата шуны әйтә алам. Сайттарда хэштег дигән һүз буенча бер бәхәс булганны, һәм монда хэштег башкортларда кайвакта иштәк дигәннәр, моны хэштег дә башкортларга якын дип әйтәләрне. Моны хэштег һәм иштәк һәм башкорт турында безнең танылган дөньяса билдәле галимimiz Әхмәт Зәки Вәлидинең кызы профессор Исәнбикә туганда бер мәкалә язды тарих журналында. Шуга хэштег дигәннәр булганда бездә башкорт икәнне белһеннәр. Афарин, рәхмәт. Шуннан әйдәгез ифтәлеккә селфи төшәйек. Вәкил агай камерага карагыз. Бәдәкел алгарак әйткән. Үзең арткарак кит. Безгә лә шайтан. Та. Кем белә, бәлки әлеге вакытта безне Япониядагы башкортлар да карап утыралар. Һич шикһез карайдар һәм без уларга коничева, аригато дип әйтәбез. Ягъни сәлам һезгә һәм рәхмәт. Безне дөньяның кайһы гына нөктәһендә караһагыз да видео сәлам озатыгыз. Буның өчен видеоны социаль селтәргә шәп башкорт, тамырың кайдан, мин башкорт хэштегтары менән халыгыз. Әйдәгез флешмобка килгән видео язмаларда карап алайык. Хайрлы көн, хөрмәтле ватандашлар. Я Елалов Ирик Шмухаметович, сенатор Российской Федерации, представляю нашу замечательную республику и отстаиваю ее интересы в Верхней Палате Федерального собрания. Мои корни с северо-востока нашей замечательной республики. Мама моя – это Кыр-Кудей род, папа – Шайтан Кудей, а все мы кудейцы. Без башкортлар, мы башкир. Һаумыһыз кадерле дуслар, мин шул тиклем горурлымын башкорт булганыма. Чөнки һәрбер дәрестә үткәргән сакта мин тарихтан башлайм. Бер хәрәкәт тә тарихсыз була алмай. Көйдәлә, йырдалә, биюдәрдәлә тарихымды белергә кирәк. Мин горурланып әйтә алам, үземдән шәҗәрәмде беләм, үземдән тарихымды беләм. Шуга ла мин башкорт кызымын. Шуга ла мин башкортмын. Әйдәгез горурланып торып, башкорт илебезне һәм мәдәниятебезне күтәрәйек. Тапшыруыбызның географик даирәһен янә киңәйтәбез. Киләһе тукталыш Бәләбәй. Башкортларның милли ризыгы Бәләбәй сырының төбәге. Әйткәндәй, санкциялар игълан ителгәч, ул ысынлап та милли ризыкка әверелде. Күңелегезгә сыр булып ягылырлык сюжетты бергәләп карарга тәкъдим итәбез. Асаба ерендә Бәләбәй районында яшәгән Каңлы ыруы тарихы. Вот. Әйбәт. Башкортлар программаһы Бәләбәй районында. Каңлы башкорт кабиләһенең Асаба ердәрендә сәфәрдә. Каңлылар борын Башкортстанның көньяк-көнбайышының ярайһы ук зур ердәрен биләгән. Каңлыларның Асаба ердәрендә 2 өят үзәгенә, Бөрү һәм Бәләбәй калаларына нигез һалына. Борын Каңлы башкортлары биләмәләренә Идәш, Төреш, Юрмый, Кияве кушылдыктары белән бергә Сәрмәсән елгаһы үзәне, Кандра күл буе, шулай Кармасан, Яубазы, Нөгөш, Агыдел елгалары үзәннәре ингән. Хәзерге вакытта Ырылдың Асаба ердәрендә республиканың көньяк-көнбайыш төбәгенең 11 районы урнашкан. Кандидат педагогических наук Шарафуддинова, она свою версию предъявила, что наш амоним, название города Белебей происходит от вообще древнеперсидского пласта. То есть Боло, Оби, исток реки. Еще одна версия, так как у нас чуваши же пришлое население, они называли своего бая, у которого арендовали земли, Белебай. Злой, приносящий беду бай. И отсюда пошло название нашего города Белебей. Бәләбәй башкорт гимназия интернаты ошы төбәк башкорт балалары өчен төп мәгариф һәм милли үзәкләрдән бере булып тора. Быел ул үзенең сирек буатлык юбилейын билдәләй. Туган телдә белем алырга теләүче балалар ханының 1/1 артуын исәпкә алып, 2005 елда башкорт гимназиясе өчен өр-яңа бина төзелә. Класстар саны арттырыла. Катарында кайнакты балаклар
гимназия-интернатта башлангыч класстарда барлыгы 14 класс комплект укый. Балалар барыһы ла туган тел буларак өйрәнәләр башкорт телен. Халкыбыздың киләсәге белемле, рухлы яшьтәр кулында. Бәләбәй гимназия-интернатында югары фәнни методик кимәлдәге уку-укыту эшмәкәрлеге белән беррәттән тәрбия эшелә олы игътибар үҙәгендә. Үс ел эсендә Башкорт гимназия-интернатында 450 бала укыха, бүгенгедә 730 ханна барып еттек. Һәм әйтеп үтәһем килә инде, бүген бөтә гимназияның укучылар хананың 65% үдәүнең башкорт милләтеннән, улар тырышып, төрле проектларда катнашып, гимназияны күтәреп, республикабызда югары һөдемтәләргә ирешәләр. Бу минем шәҗәрәм, Мөхәммәд Шәнәфеле шәҗәрәһем. Бу минем олы атам, Шәгәле Шакман Кназ. Мин шәҗәрәмдең 12-нче буыны. Тәкәй, Бикбулат, Әликәй, Әптикәй, Каумеддин, Баһауддин, Галиулла, Кәлиулла, Захир, Фарваз, Флюр һәм мин. Шулай ук бында балалар милли көрәш менән дә теләп шөгыльләнә. Гимназия-интернаттың Дарман Курайсылар, Умырзая, Хылыукай вокаль ансамбльдәре, Аманат фольклор төркеме иһә республика һәм халык-ара кимәлдә үткәрелгән төрле конкурсларда уңышлы сыгыш яһай. Каурый каләм түңәрәгендә шөгыльләнүчеләр гимназияның Ыннилар гәзитен сыгара. Без үзебезнең балаларның шигырьләрен, әсәрләрен, республикабызның бүгенге көндә билдәле танылган Аманат, Акбуда, Янчишмә гәзит журналларына һәр вакытта, һәр айда тиерлек күреп торабыз балаларыбызның эшләрен, һәм бу бик куанычлы күренеш. Мин үземнең кала торганда, Бәләбәй торганда шигырь язам. Бәләбәем илгенә, минем туган ергенә, әсәһе төнтәмәткән бердән бер төянгенә. Тон алда тукта. Мына. Vadim Daniel afarinlar. Денисам афарин, молодец. Мына ошол айтып иштеп ятабыз инде бүгүнкү күндө. Ысынлап та, милли удаңдың ныгынуы бизди кубандыра. Соңгы елдарда гаилә тарихы менән кызыксынган һәм шәҗәрәләр төзегән милләттәшләребезнең ханы елдан-ел арта килә. Ошо яһәттән тарихчылар зур өлеш индерә. Бүген тарихчы Азат Ярмуллин безгә Уран ыруына караган авылларның тарихы турында һөйләячәк. Вәкил агай, был байытылган уранмы? Юк, байытылган уран түгел, ә бай тарихлы уран. Һаумыгыз, мөхтәрәм милләттәшләр, Башкортстан тарихы турында һөйләшүде дәвам итәбез. Билдәле булуынча, башкорт халкында 40-тан ашыу ыру булган. Башкортстанның төньяк көнбайыш төбәген төяк иткән башкорт ыруларының береһе Уран ыруы. 16-нчы буаттың беренче яртыһында урандар Ирәктә ыруы башкортларынан булган Исән хан итәкчелегендәге төньяк көнбайыш башкорт ырулары берләшмәһенә инә. Уран башкортлары биләгән территория хәзерге көндә Башкортстанның Краснокама, Калтасы, Яңавыл районнарына карай. Уран ыруы башкортларынан билдәле шәхестәр республика тарихында якты калдырган. Шуларның береһе башкорт милли хәрәкәт эшмәкәре Хәлим Насретдин улы Әмиров. Ул хәзерге Яңавыл районының Яңа Уртавыл авылында туган. Хәлим Әмиров Башкортстан Республикаһына нигез халышларның береһе. Бүгенге көндә Яңа Уртавыл мәктәбе уның исемен йөрүтә. Күренекле башкорт язучысы Гайнан Әмири, дәүләт эшмәкәре Зәки Әмиров та шулай ук Яңа Уртавыл авылыннан Әмировтар нәселенә карай. Яңавыл районы Кызылъяр авылыннан Советтар Союзы герое Мәгъзум Имаметдинов, бынан тыш күренекле йырсылар Ради Гәрәев менән Фәнәви Салиховтарда данлы Уран ыруы башкорттары нәселдәре булып тора.
Яңауыл районы хакимияты башлыгы Илшат Вәзигатов, Яңауыл районы башкорттары корултайы рәисе Рафаил Яхин бүгенге көндә Уран ыруы башкорттарының ардаклы улдары булып торалар. Корултай хәрәкәте ветераны Рафаил Заян улы Яхин Уран башкорттары хәрәкәтен күтәрүгә зур көч сала. Хөрмәтле достар, бүгенге тапшыру адагына килеп итте. Безнең интернет флешмобта катнашырга онытмагыз. Кем белә, бәлки сезнең видеогыз Илнара Халыуның видеоларынан да киңрәк таралыр. Ә мин бер дә каршы түгелмен, Вәкил агай. Иң мөһиме, интернетта ла башкорттар булып калыгыз. Безнең тапшыруның киләһе сыгарыштарын карагыз. Киләһе осрашканга тиклем. Хушыгыз, милләттәшләр.